Хәерле көн, исәнмесез, балалар! Исәнмесез! Минем исемем Айсылу һәм без сезнең белән бүген бәләкәй генә вокал дәресе үткәрәбез. Сез барыгыз да финалистлар, шундый шәп конкурста катнашасыз, шуңа күрә безгә инде тавышны тонуста тотырга кирәк, шулай бит? Менә сез вокал белән шөгыльләндә, шөгыльләнгәндә дәресне ничек итеп башлыйсыз? Күнегүләрдән. Күнегүләр ясыйсызмы? Бу бик дөрес һәм без дә хәзер сезнең белән күнегүләр ясый башлыйбыз. Сулыш дөрес булсын өчен аны эчтән алырга кирәк. Менә күкрәктә түгел, ә астарак, эчтән тын алырга кирәк һәм елмаерга кирәк. Авызны ачырга кирәк җырлаганда. Ябык авыз белән тавыш чыкмаячак. Шулай бит? Әйдәгез, шундый күнегүдән башлыйбыз, кыска гына. Лё, ми, лё, ми, лё. Елмаябыз, авызларны ачабыз. Киттек. Лё, ми, лё, ми, лё. Лё, ми, лё, ми, лё. Елмаябыз. Лё, ми, лё, ми, лё. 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 Бик яхшы, молодцы. Һәм инде хәзер без икенче күнегүгә күчәбез. Ә аның алдыннан әйдәгез әле кулларны менә шулай итеп куябыз да. Сулышны без эчкә алырга тиеш инде әйткәнемчә, әйме? Шуңа күрә кулларны куябыз да, сизәбез, тыныганны сизәбез. Җырлар алдыннан яхшы итеп сулыш алырга кирәк. Җырлаганда ике кагыйдә бар. Берсе ул, дөрес итеп сулыш алу, икенчесе, авызны ачып җырлау. Авызны ачмасак, тавышка чыгарга урын булмаячак, шулай бит? Хәзер инде бераз катлаулырак күнегү. Ми, я, а, а. Стаккатоның нәрсә икәнен беләсезме? Әйе. Кем әйтә ала миңа? Стаккато нәрсә ул? Стаккато ул итальян термины. Стаккато, кем әйтә? Аңлыйсыз, ләкин әйтә алмыйсыз, шулаймы? Шулай ул, әйе. Стаккато ул безнең сикергән кебек, әй бит, тавыш. Һәм бу күнегүдә безнең иң башта легато бара. Ми, я, а, а. Стаккато белән тәмамлана. Сигездә калдымы? Әйе. Җырлыйбызмы? Сулыш алабыз. Карыйм әле, һәрберегездә алды микән сулыш? Сулыш алабыз, куллар күчә безнең сулыш алгач һәм елмаеп җырлый башлыйбыз. Ми я а а, ми я а а, ми я а а. Дилә елмаябыз. Ми я а а, ми я а а. Сулыш алабыз. Авызларны яхшы итеп ачабыз. Яхшы, монсы да булды. Хәзер инде татарча күнегү. Вокалда да сез бу күнегүне җырлыйсыздыр дип уйлыйм. Мин җырлыйм, бик яхшы җырлыйм. Ишеткәнегез бармы? Җырлаганыгыз бармы? Монсы инде легато. Легато ул без сузып җырлыйбыз, өзмибез. Киттек. Елмаеп. Куллар, куллар. Сулыш алабыз, онытмыйбыз, әйме? Һәм елмаеп, авызны ачып җырлыйбыз. Киттек. Мин җырлыйм, бик яхшы җырлыйм. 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 яхшы җырлыйм. Мин җырлыйм, бик яхшы җырлыйм. Мин җырлыйм, бик яхшы җырлыйм. Мин җырлыйм, бик яхшы җырлыйм. Җырлаганда без сезнең белән резонаторлар белән кулланабыз, һәм инде аларның төп безгә кирәге җырлаганда ул менә монда алар урнашкан. Һәм аларны уятып җибәрер өчен без сезнең белән хәзер р хәрефенә җырлыйбыз. Әйтеп карагыз әле, р-р. Сидорлар кебек, әйе, яхшы итеп әйтергә кирәк. Менә без сезнең белән биш нотада р-р-р, биш нотада җырлаячакбыз. Нык итеп тырышып, резонаторларыбызны уятып җибәрәбез. Аларга хәерле иртә телибез. Шулай бит? Киттек. Һәм алгы тешләрегезне миңа күрсәтегез әле барыгыз да җырлаганда. Тешләрен мин күрергә тиеш, яме? Тешләр кайда, тешләр? Кайда өстәге тешләр? Авырмы? Авыр түгелме? Куркмагыз, монда кытыкладымы? Кытыкладымы? Кытыкласа дөрес. Димәк, безнең резонаторларыбыз уянган һәм без сезнең белән җырларга әзер. Киләсе этапта сезнең белән халык җырлары башкарабыз. Амелия, син нинди җыр әзерләдең? Ай матур гөлгенә. Әйдә тыңлап карыйбыз. Әйдә. Су буена төшкән иде, су өсте күбек кенә. Су буена төшкән иде, су өсте күбек кенә. Сине бит минем якын дустым, күз нурым кебек кенә. Сине бит минем якын дустым, күз нурым кебек кенә. Кул чабабыз. Амелия, молодец, булдырдың. Һәм инде нәрсә әйтәсе килә, бу бит инде шундый кыз турында җыр, әйеме? Кыз кеше турында. Шуңа күрә бу җырны Минем күз алдыма килә, бераз җиңелрәк җырларга кирәк. Елмаебрак һәм теге патриотический җыр җырлаган кебек түгел, әз генә җиңелрәк. Әйдә, үзең генә, музыкасыз гына әз генә җырлап күрсәт әле. Беренче строчканы. Су буена, су буена төшкән иде, су өсте күбек кенә. Ага, булды, җитәр. Барыбер тагын да җиңелрәк җырларга кирәк, минемчә. Елмаю аша. Су буена төшкән идем. Җиңелрәк җырласаң, менә шушы мелизмнарда, вак мелизмнарда алар бераз җайлырак килеп чыгачак. Әйдә тагын бер тапкыр. Су буена төшкән иде, су өсте күбек кенә. Ага. Ияккә җибәрмәскә кирәк тавышны. Барыбер күбрәк елмаю аша өскә җибәрергә кирәк тавышны, яме? Так. Һәм менә бу вак мелизмнар өстендә күбрәк эшләргә кирәк. Кабатлап кара әле минем арттан. Тагын бер тапкыр. Менә сиңа өй эше, өйдә шушы мелизмнарны кабатларга күп тапкыр, яме? Мелизм җырлау ул бик катлаулы әйбер, һәм инде син шушы яшеңдә аларны шулай җырлый аласың икән, син бик зур молодец, ләкин өйдә тагын күбрәк аларны кабатла, яме? Ә болай бик яхшы. Мин сиңа уңышлар телим. Рәхмәт. Шулай ук елмаеп җырла Һәм җиңелрәк җырлау турында онытма, яме? Камилә, син нинди җыр башкарасың? Талы, талы. Талы, талы халкыбызның яраткан җырларының берсе. Әйдә тыңлап карыйк. Әйдәгез. Тал әйләнә, тал әйләнә, талга яфики бәйләнә. Тал әйләнә, тал әйләнә, талга яфики бәйләнә. Күрегәнче сүзем кубуа, күрегәч теләри бәйләнә. Күрегәнче сүзем кубуа, күрегәч теләри бәйләнә. Талы, талы, талы бөгелеп тора. Талы, талы, талы бөгелеп тора. Тагын бер күрәсе килә, үзе көзелеп тора. Тагын бер күрәсе килә, үзе көзелеп тора. Әфәрин, Камилә. Сиңа бу тональностьта җырларга уңайлы идеме? Уңайлы. Бәлки, мин белмим, дөрес тә әйтмәсмен, мин сиңа киңәш итәр идем ярты тонга түбәнрәк җырларга. Ярты тонга аскарак инде. Менә син җырладың до мажорда. Бәлки, без синең белән ярты тонга түбәнрәк җырлап карарбыз хәзер. Бер куплетны гына. Си мажор була ул. Җырлап кара әле. Тал әйләнә, тал әйләнә, талга яфиге бәйләнә. Тал әйләнә, тал әйләнә, талга яфиге бәйләнә. Күрегәнче сүзем кубуа, күрегәч теләри бәйләнә. Күрегәнче сүзем кубуа, күрегәч теләри бәйләнә. Ничек, бу тональностьта җырларга уңайлырак булмадымы? Уңайлырак. Шуңа күрә мин сиңа киңәш итер идем, өйдә бу җырны си мажорда җырлап карарга, ярты тонга түбәнрәк, бәлки, яхшырак булып чыгыр, яме? Һәм инде җырлаганда авызны ныграк ачарга кирәк. Тавышың күп, тавышың зур сизелә, ләкин син авызыңны әзрәк ачасың да, тавыш чыгып бетми булган тавышың, аңлыйсыңмы? Син җырлаганда синең бәхет ташып торырга тиеш һәм авызыңны зуррак ачарга кирәк, чөнки синең булган тавышың чыгып бетми авызны ачмагач. Әйдә әле тагын бер куплетны җырлап карыйк. Тал әйләнә, Авызны ач. Тал әйл, тал әйләнә, тал әйләнә, талга яме бәйләнә. Тал әйләнә, тал әйләнә, Елмаябыз, авызны ачабыз. Тал әйләнә, тал әйләнә, талга яфиге бәйләнә. Тал әйләнә, тал әйләнә, талга яфиге бәйләнә. Күрегәнче сүзем күп була, күрегәч телләре бәйләнә. Күрегәнче сүзем күп була, күрегәч телләре бәйләнә. Бераз текстны әйтелеш буенча әз генә эшләргә кирәк үз өстеңдә. Акцентны киметергә кирәк. Татарчарак җырларга кирәк, яме? Ярар. Ә калганда молодец. Чын артистка булып җырлыйсың инде. Әфәрин. Рәхмәт. Миләүшә, толымнарың бигрәк матур, җырың да шундый матур булыр дип ышанам. Нинди җыр белән килдең безгә? Баламишкин җыры белән. Тыңлыйбызмы? Әйдәгез. Киттек. Казан базарыннан алдым көмеш кашлы балдагым. Казан базарыннан алдым көмеш кашлы балдагым. Бәлки рәхәт көннәр булыр, белеп булмый алдагын. Бәлки рәхәт көннәр булыр, белеп булмый алдагын. Әфәрин. Молодец, Миләүшә, бик ошады җырлавың да, җырың да. Җыр буенча әллә нинди замечаниеләр әйтә алмыйм. Бәлки үзеңне бераз иркенрәк тотырга кирәктер, яме? Син бераз куркасыңдыр хәзер, монда камералар сине төшерәләр. Ләкин сәхнәдә син үзеңне патша, патшабикә кебек хис итәргә тиеш. Син сәхнәдә булганда, сәхнә синеке, шулай ук студия белән. Барысы да сиңа карый, сине тыңлый, шуңа күрә син үзеңне монда хәзер патшабикә итеп хис итәргә тиеш, яме? Бераз куркмыйчарак, елмаебрак. Һәм инде мин аңлыйм, син мелизмнар ясыйсың, шуңа күрә бераз җырның ритмына туры килеп бетермисең. Ләкин барыбер әз генә темпка бераз аңлагансыңдыр инде, мин нәрсә турында әйтәм. Мелизмнарны бәлки бераз тизрәк, кайберләрен бәлки кирәкмидер җырларга. Темпка сыерга кирәк җырның квадратына, яме? Әйе, тагын бер тапкыр. Елмаеп, рәхәтләнеп, бөтен кеше сиңа карый. Барысы да синең белән соклана, барысы да сиңа кул чаба бит. Рәхәтләнеп җырла. Казан базарыннан алдым көмеш кашлы балдагым. Казан Күрсәт базарыннан балдагыңны. алдым көмеш кашлы балдагым. Бәлки Сыерга рәхәт тырыш, көннәре җырга. булыр белеп булмый алдагым. Ритмга. Бәлки рәхәт көннәре булыр белеп булмый алдагым. Тагын бер куплетны тыңлыйбыз. Казан урамнары ташланды, чәчмиләр ашлык. Казан Күрсәт, урамнары барысына да. ташланды, чәчмиләр ашлык. Төрлебез төрле якларга таралдык та адаштык. Төрлебез төрле якларга таралдык та адаштык. Молодец. Шулай итеп җырның ритмына эләгергә тырыш, яме? Яхшы, рәхмәт. Камил, нинди җыр башкарасың безгә? Гармун алып әле, дускай. Рәхәтләнеп тыңлыйбыз. Тим дама тиди дама ти дама тиди дама тиди дама тиди дама дим дам дам. Тим дама тиди дама ти дама тиди дама тиди дама тиди дама дим дам дам. Гармун алыйк әле, дускай, гармун уйнатыйк әле. Гармун алыйк әле, дускай, гармун уйнатыйк әле. Яшь чактагы көй моңнарны кабат уятыйк әле. Яшь чактагы көй моңнарны кабат уятыйк әле. Афәрин. Ниһаять бездә малай башкаручы. Камил, беренче нәрсәгә минем колак ташланды, ул акцент. Үзең беләсеңдер инде, әйеме? Акцентны бетерергә кирәк, татарча чистарак сөйләшергә кирәк җырлаганда да. Менә син башладың тим-дам тире-дам, тим-дам тире-дам. Тим-дәм тире-дәм, тим-дәм тире-дәм, йомшаграк. Ә, тим-дәм тире-дәм. Яме, татарча бит ул, татар теле йомшак тел. Шуңа күрә әйдә әле. Тим-дам тири-дам, ти-дам Ишетәсеңме? тири-дам. Тим-дам тире-дам дисең. Тим-дәм тире-дәм, тим-дәм тире-дәм. Йомшаграк. Тим-дәм тири-дам, ти-дам Менә менә тири-дам. шулай. Тим-дәм, тим-дәм, дим-дәм, дим-дәм, тире-дәм, тим-дәм, тире-дәм. Йомшаграк. Әйдә. Тим-дам тири-дам, ти-дам тири-дам, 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 тим-дам-дам. Аңладыңмы? Тагын бер тапкыр. Тим-дам тири-дам, ти-дам тири-дам, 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 тим-дам-дам. Ага, дөрес. Менә күрәсеңме, уже чистарак җырлыйсың. Аннары тагын нәрсә әйтәсем килә. Шулай ук гармун сүзен әйт әле миңа. Ничек әйтәсең син? Гармун. Гармун түгел, гармун дип әйтергә кирәк, әме? Гармун. Гармун алыйк әле, дускай. Әйдә, җырлый башла әле тагын. Тим-дәм, тире-дәм, тим-дәм, тире-дәм. Йомшаграк, яме? Гармун алыйк әле. Камил, гармун, яме? Гармун түгел, гармун. Гармун алыйк әле, дускай. Гармун алыйк әле, дускай. Ты еще выше пел, не бойся, давай. Гармун алыйк әле, дускай. Гармун уйнатыйк әле. Ага, тагын, тагын. Гармун алыйк әле, дускай, гармун уйнатыйк әле. Яшь чактагы көй моңнарны кабат уятыйк әле. Яшь чактагы көй моңнарны кабат уятыйк әле. Менә минем уйлавымча, сиңа тональностьны ярты тонга төшерергә кирәк, беренчедән. Икенчедән, гармун сүзен дөрес итеп әйтергә. Көй моңнарны кабат түгел, кабат. Кабат, кабат диң әле. Кабат. Кабат, к. Кабат. Әйе, менә шулай. Әз генә сөйләм өстендә эшләргә кирәк. Яме? Һәм шул ук тим-дәм, тире-дәмне йомшаграк итеп әйтергә кирәк. Тагын бер кат әйтеп кара әле миңа. Тим-дәм, тире-дәм. Тим-дәм, тири-дәм, ти-дәм, Менә тири-дәм. Бик дөрес, бик яхшы. Яме, аңладыңмы? Тональность һәм татар теле. Әйе. Бик зур рәхмәт. Рәхмәт бик зур. Дилә безгә нинди җыр башкара? Мин Зәңгәр күлмәкне башкарам. Тыңлыйбыз. Зәңгәр күлмәгеңне киясең. Афәрин. Дилә, беренче чиратта минем сиңа әйтәсем килә, тавышың бик матур, җыр да бик матур. Ләкин син җырлаганда бераз муенны өскә күтәрәсең. Үзеңнең сизгәнең бармы шуны? Әйе. Көзге алдында җырлап кара әле үзеңә карап, яме? Шулай итеп муенны сузасың. Муенны сузганда, җырлаганда менә монда кирәкмәгән көч килә һәм ул тавышка бераз зыян итә. Муенны сузырга кирәкми, яме? Яхшы. Көзге алдына карап, җырлап кара үзең. Һәм инде шулай ук, бәлки, бу җырны бераз гына, бу бик нечкә җыр, бәлки аны бераз гына җиңелрәк җырларга кирәктер. Зәңгәр күлмәгеңне киясең лә. И легато. Легато кирәк күбрәк. Легатоның нәрсә икәнен беләсеңме? Әйе. Сузырга кирәк бераз. Өзмәскә, яме? Бу бик хисле җыр, шуңа күрә монда инде теге тагын бер кат әйтәм, нечкә, нечкәрәк җырларга кирәк бу җырны. Әйдә, музыкасыз гына. Зәңгәр күл. Муеныңны сузма. Зәңгәр күлмәгеңне киясең дә, Зәңгәр күлгә көн дә төшәсең. Ә хәзер әйдә шулай ук сүзләрсез генә ага җырлыйбыз. Өзмибез, яме? Сузабыз, сузабыз. Мелизмнарын да җырламасаң була әлегә. Ярар. Әйдә. Елмай. Нечкәрәк. Шулай ук мин бераз синең өстәге тешләрен күрергә теләр идем. Аннары чистарак килеп чыгачак тавыш, яме? Һәм ныграк сузырга, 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 өзмәскә. Яме? Аңладыңмы? Әйе, аңладым. Көч бирмичә генә җиңелрәк җырла бу җырны, яме? Һәм шулай ук өйдә беренче куплетны ага җырлый аласың, яме? Легатоны ныграк аңлар өчен, ныграк сизәр өчен, яме? Әйе. Яхшы, рәхмәт бик зур. Татар кызы Әминә безгә нинди җыр башкара? Дим-дим. Киттек. Җилфер, җилфер, димә, димә, йөргән чакта, димә, дим, җиләр ача куйнымны. Янып, көеп, димә, димә, йөргән чакта, димә, дим, дуслар ача күңелемне. Афәрин, Әминә. Рәхмәт. Әминәдә русча әйтмешли, поставленная улыбка. Ә җырлаганда елмаю бик булыша, шуңа күрә балалар елмаерга кирәк, яме, гел җырлаганда. Моңсу җыр булса да, ул ачык елмаю булмаса да, барыбер эчке елмаю булырга тиеш җырлаганда. Әминәнең бу җыры инде өйрәнелгән, куелган, күренеп тора, ул инде аны күптән җырлыйдыр дип уйлыйм. Җыр буенча хаталар юк, әмма ләкин татар телен шулай ук чистарак кайбер сүзләрне әйтергә кирәк. Миңа сүзләр белән генә әйт әле җырны. Җилфер, җилфер, дим-дим, йөргән чакта дим-дим, җиләр ача куенымны. Ага. Куенымны, куенымны, куенымны. Бераз гына татарчаны чистарак әйтергә кирәк, яме, сүзләрне. Шул һәм инде менә куенымны аскы ноталарны җырлаганда, аларны да ныграк елмаеп җырла. Куенымны алгарак алар куенымны дип бераз алар син югалалар, ишетелми. Куенымны елмаебрак. Куенымны. Әйе, нәкъ шулай. Коланда молодец, әфәрин, Әминә. Рәхмәт. Венера безгә нинди җыр башкара? Шәл бәйләдем. Тыңлыйбыз. Шәл бәйләдем, шәл бәйләдем, шәл бәйләдем, шәл бәйләдем, шәлем түгәрәк түгел шул, шәлем түгәрәк түгел. Без бу җырны акапелла җырладык. Акапелла җырлау ул һәрвакыт катлаулырак, авыррак. Бәлки, синең минусовкаң бу тональностьта да түгелдер? Югары түгелме сиңа? Югары булмадымы? Юк. Әйбәт булдымы? Әйе. Әйдә тагын бер тапкыр, каушамыйча гына, аңлыйм, акапелла җырлау ул авыр, ләкин үзеңне барысын да күрсәт. Әйдә. Кулларыңны болай итеп җыйма. Әйдә. Шәл бәйләдем, шәл бәйләдем, шәл бәйләдем, шәл бәйләдем, шәлем түгәрәк түгел шул, шәлем түгәрәк түгел. Әнә гидер генә гидер генәгем лә, әнә гидер генә гидер генәгем, әнә гидер генә гидер генәгем лә, әнә гидер генә гидер генәгем. Афәрин, Венера. Менә син сулышны алдың, шәлем түгәрәк түгел дигәннән соң, әйеме? Сулыш алу шул ук өтер кую кебек җөмләдә. Шәлем түгәрәк түгел, ул җирдә сулыш алу бик дөрес түгел. Шәлем алдыннан күбрәк сулыш алырга да, бу җөмләне сулышсыз җырларга кирәк. Шәлем түгәрәк түгел. Син җырлаганың шәлем түгәрәк түгел. Монда сулыш бик килешеп бетми, яме? Әйдә әле хәзер шәлем алдыннан сулышны алып, Тагын бер кат җырлап карыйк. Шәлем түгәрәк түгел. Юк, яңадан җырны. Шәл бәйләдем, шәл бәйләдем, шәл бәйләдем, шәл бәйләдем, шәлем түгәрәк түгел шул, шәлем түгәрәк түгел. Шәлем түгәрәк түгел. Анда да сулышны алмаска тырышырга кирәк, яме шуның өстендә эшләргә кирәк. Молодец. Рәхмәт. Рәмис исемле егет безгә нәрсә җырлый бүген? Уңда юллар, сулда юллар. Уңда юллар, сулда юллар. Тыңлыйбыз. Уңда юллар, сулда юллар, юлларга кемнәр чыгар? Танда егет җырлап кайтса, кыз йөгереп каршы чыгар. Танда егет җырлап кайтса, Кыз йөгереп каршы чыгар. Афәрин, Рәмис. Рәмис молодец. Ә, ләкин бу җырны бераз гына куркуны бетерергә кирәк җырлаганда куркма, бер дә куркма, егетләрчәрәк җырларга кирәк, яме? Куркмыйчарак, бу тональность миңа туры килми инде. Рәхәтләнеп куркмыйчарак, яме җәйлебрәк һәм инде шулай ук монда легато күбрәк кирәк. Легатоның нәрсә икәнен аңладыңмы? Ие. Әйдә, ага җырлап карыйбыз. А. Елмай. Аңладыңмы? Легато кирәк күбрәк җырлаганда. Яме сүзләр белән дә бүлмә. Һәм инде әйдә тагын бер кат аранжировкага егетләрчә итеп җырлыйбыз, куркмыйча, яме? Киттек. Ә без кушалабыз барыбыз да. Унда юллар, сулда юллар, юлларга кемнәр чыгар? Танда егет җырлап кайтса, кыз йөгереп каршы чыгар. Танда егет җырлап кайтса, кыз йөгереп каршы чыгар. Аңладыңмы? Әйе. Нәрсә аңладың? Нәрсә эшләргә кирәк сиңа? Нәрсә өстендә эшләргә? Күбрәк сузу, сузу, сузыбрак. Ага, легато. Ага, һәм тагын нәрсә эшләргә? Һәм егетләрчә. Куркмаска, әйбәт. Куркмаска. Әйе, бик дөрес, рәхмәт. Сезгә бик зур рәхмәт.